Hayırlı günler. Мен өзім 1985 жылда Соба районында Байлар Собасы бесәбісінде туғанмын. 2002 жылда Соба гимназиясын бітіріп, Соба профессиональ педагог күллиятіне оқырға кірдім. Аны бітіру белән шиттен тұрып, Казан дәүләт технолог университетына оқырға кірдім. Bir ел Соба гимназиясында оқытушы болып эшләп, 2006 жылда Соба гимназиясы коллективы мені zo'rlab, матур итеп армия сафларына озаттылар. 2008 жылда кайтып инде шушы Соба районында ачылган кадет мәктәбенә эшкә кердем. Бүгенге көндә шул Икшемәдә урнашкан кадет мәктәбендә эшләвемне дәвам итәм. Балаларга тәрбия бирү, ОБЖ дәресләре укытам, шулай ук һәм әйтик, спецдисциплина строевой фәнен алып барам. Армияга бару кысаларында әйтәсем килгәнем шул. Барыбызга да егетләргә исән-сау барып кайтырга язсын. Мәктәп битендә ул армия кебек һәр укучыда патриотизм, ватанга карата, илгә карата ярату, әтиәнигә карата, дусларга карата хөрмәт уята. Бу көндә хезмәт итүче егетләргә, махсус хәрби операция булучы егетләргә кайнар сәлам телим, исән-сау әйләнеп кайтырга язсын. Барыбыз исән-сау булыйк, матур яшик, бергә булыйк.